Yılda şuшы шырда ояк асты юшенеп йөрергә уңайсызлыклар тудыра, бигрәк тә күп фатирлы йортларда гомер итүчеләр җәфалана. Yol җитте хәзер корларны рибашады көннәр җылыта, тротуарлардан бору авырлашты. Әзрәк аларны чистартсыннар ие. Һәм дә кайбер җирләрдә сулар җыелып торыла. Юлларны ремонтлау бик әйбәт, ансы сүз дә юк. Но су агып китергә урыннар калдырылмаган. Урамнарның хәзерге торышы бик начар, кар, су җыелган инде. Эшләүчеләргә Аллаһ ярдәме белән эшләп бетерергә язсын, урамнарны чистартырга язсын. Матур гына итеп, үзләренең эшләрен башкарып чыгарга насыйп итсен. Соңгы көннәрдә Мөслим авыл җирлеге бинасы территориясе да кар сулары белән күмелде. Йомышы төшеп теге яки бу службага килүчеләр аяк басып, отлап керер җир өслеге таба алмый җәфаланды. Сәбәбе дә бар. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе егетләре бу кадәр күләмдәге суны суыртып бетергә һич кенә дә җитешә алмый. Бу аңлашыла да. Быелгы кар шактый күп яуды. Синоптиклар узган елгы явым-төшем күләме 2 мәртәбә артып китте дип белдерә. Жылда инде безнең районыбызда противопаводка эшләр алып барабыз. Хәзер менә яз килеп бара кернәп кенә. Һәм инде тротуарларны җыештырып, карларны мөселмәнбездән чыгарып, суга баткан җирләрне суыртып, безнең хәзер менә бүгенге көндә 3 бригада эшли. Суырта торган безнең помпалар чыккан. Шул дәвам итәбез. Җыелган суларны чистартып торачакбыз инде, реган карларны югытып торачакбыз. Быел Җәмсинең Авзалов 1Б Пушкин 78 урамнарында күп фатирлы йорт территорияларына дренаж системасы ясау планлаштырыла. Бу төр система җыелган суны тоткарлыксыз җыеп алу мөмкинлеген бирәчәк. Һәркем язгы ташуга әзер булып, йорт яннарын, ишек алларын кардан чистартырга, канаулар казырга бурычлы. Синоптиклар шимбә-якшәмбәгә көннәрнең кисәк җылытып җибәрүен дә фаразлый. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.